Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кыскача төп темалар турында. Шаллыда капиталь төзекләндерүне вакытында тәмамламаска мөмкинләр. Подрядчылар ничек эшли, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Білім беру хезмәткәрләре традицион август конференциясына җыелды. Анда нинди мәсьәләләр күтәрелде? Чыгышларны Ләйсән Ханова тыңлады. Ел башыннан Шаллыда маршрут транспорты катнашында 14 хәлакәт теркәлгән. Шул уңайдан ЮХИД инспекторлары бүген тоннель операциясы үткәрде. Шаллыда капиталь төзекләндерү объектларын куллануга тапшыру вакытлары күчергә мөмкин. Эш темплары буенча безнең шәһәр республиканың 43 шәһәр һәм районнары арасында 40-нчы урында. Әлеге вазгыятны ничек үзгәртергә җыеналар, Гүзәл Габдуллина сюжетында. Быел капиталь ремонт программасына республика буенча 995 күп фатирлы йорт кертелгән. Капиталь төзекләндерү Шаллы, Казан, Питрәчтә сынга калып тәмамланырга мөмкин. Шаллыда программада 113 йорт катнаша. Зәп бистәсендә урнашкан 14.01 йортында төзекләндерү 25 ел дәвамында беренче тапкыр үткәрелә. Фасад һәм инженер челтәрләрен яңарталар. Бирдә яшәүчеләр, канәгать төзүчеләр эшләрне вакытында тәмамлар дип ышаналар. Bütün işlerdeki neybat bunlar da böyle mi? Numaralar, motor işler, çista işler, tertiple. Быел капиталь төзекләндерүгә тендер соң үткәрелде. Эшләргә июль аенда гына керештеләр. До начала отопительного сезона мы должны завершить систему отопления выше нуля. То есть это до 15 сентября. Люди работают по продленному графику. У них всего лишь один выходной в неделю. Но я думаю, что мы успеем к началу отопительного сезона все отопление поменять. Эш тизлеге бөтен йортта да бер төрле түгел. Фасад һәм түбә ябу буенча сынга калучылар да бар. Әлегә һава торышы уңай булуыннан файдалану вакытны әрәм итмәскә тырышалар. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезнең ниндидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген шәһәрдә мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе үтте. Укытучылар һәм тәрбиячеләр, балалар һәм яшьләр иҗат сараена җыелды. Биредә уңышлар белән беррәттән проблемаларны да уртага салып сөйләштеләр. Киңәшмәдә Татарстанның мәгариф министры Рафис Борханов, Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина катнашты. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Конференция холда ук башланды. Шаллы мәктәп бакчалары тәрбия һәм белем бирү процессында куллана торган үз тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Игътибарыгызга яңа төр башлаткыч уенын тәкъдим итәбез. Әлеге дидактик уенны укуның төрле өлкәләрендә мәктәпкәчә яшьтәге балалар бакчасында кулланырга мөмкин. Шул исәптән татар теле шөгыльләрендә дә. Пленар утырышта проблемаларын да уртага салып сөйләштеләр. Мәктәпләргә яшь белгечләр җитми. Ел саен эшкә укуларын тәмамлап йөзләп педагог килә. Ләкин алар балалар саны артуны исәпкә алганда 1,5 тапкырга күбрәк булырга тиеш. Конференциядә татар теле укыту мәсьәләсе турында да сүз булды. Дәресләрне узган елгы укыту планнары нигезендә үткәрү тәкъдим ителә. 9 татар мәктәбендә 47 татар сыйныфы ачылды. Барлык фәннәрдә татар телендә укыту шәһәр күләмендә 22% тәшкил итте. Юл картасы нигезендә ел саен татар сыйныфлары артачак һәм 20нче елга бу күрсәткеч 33%-ка җитәргә тиеш. Шәһәрдә соңгы елларда сөйләмендә кимчелекләр булган балалар саны арту күзәтелә. 2 ел элек аларның саны 800 булса, быел 64кә күбрәк. Сөйләмдәге кимчелекләр баланың мәктәптә укуына тискәре тәэсир ясый. Балалар бакчаларында логопед төркемнәре җитәрлек түгел дип белгечләр. Быел шул сәбәпле 130 бала махсус группаларга эләгә алмаган. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген ЮХИД инспекторлары Мәскәү проспектында пассажир йөртүче транспортны тикшерде. Нәтиҗәдә 23 кагыйдә бозу очрагы теркәлде. Алар транспортның техник хәленә, юламалар, тахографлар булмауга бәйле, бер очракта автобуста тәрәзәләрнең яктылыгы нормадан түбән булуы ачыкланды. Барлык кагыйдә бозу очраклары буенча беркетмәләр төзелде. Бүгенге көндә 2018 елда маршрут автобуслары катнашы белән 14 юл транспорт һәлакәте саны теркәлде. Былтыргы сан белән чагыштырганда бу 9 гына иде. Шуңа күрә күргәнебезчә автобуслар катнашында юл транспорт һәлакәтләре саны артып китте. Шуңа күрә бүгенге тоннель дип аталган операцияны без автобусларга башладык.
Алданға мұсылман шәһәрдәшләргә юллама өчен түләгән акчаларын өлешчә кайтара башладылар. Кырыклап шәһәрдәше безнең акча түләп тә хаҗга бара алмый калуы турында хәбәр иткән идек. Шалының хаҗ фонд җаваплылыгы шикле җәмгыяте тиешле рөхсәт кагазлары булмаган килеш халыктан юллама өчен алдан ук акча җыя, әмма хаҗ сәяхәтенә җибәрә алмый. Ике атна элек оешма җитәкчелеге алданган кешеләрнең акчаларын тиз арада кайтарып бирергә вәгъдә иткән иде. Бүген безгә суманың яртысын түләделәр дигән хәбәр килде. 2018 yılda Hojga barış için Hoj fondqa biz iyul ayında 2017 yılda 95 ming akça bergan edik. Shu beyga biz 18 yılda Hojga barara tiyish edik. Bu yılgısı yılning iyul ayında ular sizni boshqa tur bilan jiberamiz. Siz to'rasha deb bizga tag'in 100 ming akça dedilar. Biz endi u tur bilan bora olmadik. Mana shu akçalarni ular shu kunlarda 1600 so'm akçani bizga qaytarib berdilar. 95 ming birinchi jahon akçani ular endi inshaalloh biz ishonamiz, endi ular dekabr oyida halik bizga qaytarib berishga ishondiradilar. Семирамидамының асылмалы бакчаларын быйыл Чәчәкләр фестивале шундый исем астында узачак. Ул 30 августта республика һәм шәһәр көнендә оештырыла. Композициялар узган елдагыча Хәсән Туфан проспектында мәйданга төшү юлына куелачак. Фестивальгә әзерлек турында алдагы сюжетыбыз. 27 дәвун йортында яшәүчеләр әлеге матурлыкны үз куллары белән тудырган. Подъезд төбендә аллы гөлле чәчәкләр үсә, ишек алдында шәһәрдәшләр үзләре ясаган фигуралар урын алган. Алар бакчаны иртә яздан көзгә кадәр бергәләп карый. Чәчәкләр фестивалендә беренче генә катнашулары түгел, әмма чәчәк атучы бакча номинациясендә тәүге тапкыр көч сынашлары. Ишек яны, балкон тәрәзә төпләре үрмәле үсентеләр белән капланган. Бу быелгы фестиваль темасын ача. Су сибәбез кешеләрен Бакчада булган орлыкларны алып кайтып утыртабыз, күршеләргә кирип чыгабыз, шунда әзрәк сораштырып инде. Безнең подъезд кешеләре бик яхшы. Менә бер авыл кебек яшибез. Фестиваль үтәчәк Хәсән Туфан проспектында да бүген эш кайный. Монда күләмле композициялар урнаштыра башладылар. Алга таба шәһәрдә вертикаль яшелләндерү популярлашыр, яшеллек белән капланган стеналар, чәчәкләр үсеп утырган балкон һәм тәрәзә төпләре күбәер дип өметләнә. Чәчәкләр фестивалены оештыручылар. Темада махсус сайланган. Чтобы соответствовать теме, у нас тоже будут элементы вертикального оформления, вдоль ограждений, которые у нас находятся здесь. Есть подрядная организация, мы готовим каркасы, а все остальное делается руками наших людей. То есть каркасы обтягиваются мешковиной, потом утыкиваем цветами. Цветы берем на своих клумбах, это, как правило, бархатцы. Быел иң яхшы күләмле композиция ясаучы белән бер рәттән вертикаль бакча үстерүчеләрне, чәчәкләрдән үстерелгән картина иҗат итүчеләрен дә бүләкләячәкләр. Шундый яңа номинациялар кертелгән. Чәчәкләр фестивале 30 август көнне иртәнге сәгать 10-да старт ала һәм композициялар 3 көн дәвамында шәһәрдәшләрне сөендереп торачак. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Быйыл республика һәм шәһәр көннәрен 2 көн рәттән 29 һәм 30 августта бәйрәм итү планлаштырыла. Иртәгә 18 сәгатьтә Яр буе паркы мәйданында Чулманда джаз дип исемләнгән фестиваль үткәреләчәк. Чараны Алабуга, Түбән Кама һәм Әлмәттән җырчылар чакырып, визит джаз оркестры әзерли. Мәйданда кичке 7-дән 9-га кадәр Урам киносы фестивале оештырыла. 30 августта бәйрәм Чәчәкләр фестивале белән дәвам итәчәк. Шулар белән бер рәттән Осталар шәһәре кул эшләре ярминкәсе старт алачак. Мәйданнар сәгать 10-нан эшли башлый. Чаллылар яратып өлгергән Урам фест автомобильләр карнавалы да нәкъ шәһәр көнендә узачак. Йөк машиналарының кузовлары шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләре әзерләнгән театральләштерелгән тамаша һәм концертлар өчен сәхнә ролен үтәячәк. Сәгать 12-дә төзелеп 35 машинадан торган колонна Сидоровка паркына хәрәкәт итә башлаячак. Машиналар парады Җиңү паркын үтеп 18 сәгатьтә мәйданда төгәлләнәчәк. Бәйрәм итү Яр буе паркында концерт программасы белән тәмамланачак. Кичке 9-да тамашачылар бәйрәм салюты күрә алачак. Бүгенге гәмнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.